Күрегез әле, дуслар, быел миндә нинди матурлык бар. Мин хәзер бу кәбестәләрдән шундый тәмушкә ясыйм, Алла бирсә кышкыга. 20 елдан бирле ясыйм шуны. Менә буларны соцветияларына аерам. Менә булай. Һәрберсен банкаларга тутырам. Быел менә мондый төслеләр килеп очрады, шаклар катын. Агыннан гына ясый иде моңа кадәр. Чөнки мондыйлар очраганы юк иде. Минем банкалар вообще аллы-гилле булачак инде. Туйдырмый торган рецепт бу. Аллысы, кечесе, яше кеттердәтәбез генә шушы кәбестәне кыш көне. Аның рассолының тәмлелеге искиткеч. Менә минем кәбестәләрем әзер. Чәчәкләренә аердым. Әзерләп куйдым кишер, петрушка, сарымсак һәм әче борыч. Шуларны хәзер банкаларга тутырабыз. Менә нинди матурлык. Хәзер шуның өстенә 2 тапкыр тозлык салабыз, рәнне салып куябыз да көтәбез бераз. Суынганын, аннан соң яңадан бушатып кайнатабыз да апкачлап куябыз. Һәм менә шулай иттереп куябыз. Суынганчы шулай одеял астында тора. Һәм кыш көне тәмле иттереп кетердәтәсе генә кала.